Башкорт аграр технология колледжи республиканың авыл хуҗалыгы өлкәсе өчен кадрлар әзерләүче урта махсус белем бирү учреждениеләр арасында лаеклы урын тота. Бүгенге көндә биредә 908 укучы бюджет нигезендә белем ала. Шуларның 382-се югары яркәйдә, калган 526-сы Бакалы һәм Чакмагыш филиалларында. Колледж авыл хуҗалыгы җитештерү мастерларын, автомеханикларны, тракторчы машинистларны, гомуми төзелеш эшләре остасы мастерларын, йорт хуҗабикәсе һәм повар-кондитерларны әзерли. Биредә шулай ук водитель һөнәренең барлык төр категорияларны укырга мөмкин. Колледжның үзенең барлык уңайлыкка тудырылган уку корпусы, тулай торагы, мастерскойлары, лабораториялары, котельная, автотрактор-дромнары, автотренажерлары, төрле маркалы техникалары, 2049 гектар сөренте җире бар. Коллектив район күләмендә үткән мәдәни, спорт, төзекләндерү чараларында читтә калмый. Гомум колледжның укыту, тәрбияләү һәм җитештерү җәһәтеннән өлгәшкән нәтиҗәләр узган җомга көнне отчет җыелышында барланды. Директор урынбасарлары белем бирү буенча Гүзәл Фазытдинова, укыту тәрбия эшләре буенча Илгиз Нуртдинов, укыту җитештерү эше буенча Алсун Шәйхетдинов үз чыгышларында үткән уку елы нәтиҗәләренә тулы анализ ясады. Колледж тормышына кагылышлы төрле проблемаларга карата үз фикерләрен җиткерде. Баш бухгалтер Айсулы Кәбирова финанс якка тукталды. Уку йорты директоры Раил Гомәров коллектив эшенә гомуми нәтиҗәләр ясады һәм талипләрне укытуда ирешелгән күрсәткечләрне яхшыртырга кирәк булган юнәлешләрне билгеләде. Җыелышта катнашучы район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин чыгышларга йомгак ясап, колледж һәм район хакимиятенең уртак эшенең мөһим якларын билгеләп үтте. Һәм күп еллык намуслы хезмәтләре өчен белем бирү эшчәнлеге буенча директор урынбасары Гүзәл Фазытдиновага, кулинария цехы лабораториясе мөдире Сурия Әхмәтшинага, район хакимиятенең бухгалтер Резида Мәрдәновага, мастер Ильяс Шәйхелисламовка авыл хуҗалыгы идарәсенең мактау грамоталарын тапшырды. Раил Гомәров бүләкләүне дәвам итеп, төнге дежур Екатерина Әхмәтовага, инглиз теле укытучысы Светлана Сиддиковага мактау грамоталары өләште. Колледж коллективы озак еллар дәвамында спорт комитеты белән берлектә эшли. Җыелышка чакырылган районның яшьләр комитетының баш белгече Светлана Халимова районда физик культура һәм спортны үстерүгә керткән өлеше өчен физкультура укытучысы Филит Гәрәевка рәхмәт хатын тапшырды. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.